Запомните сами и объясните детям. ВИЧ передается через кровь, половой контакт и от инфицированной матери к ребенку. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Пройдите тест на ВИЧ и знайте свой статус. Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25. İdəni bulsa, kişisine şul kirək. Olmazda jihaz yasılar, zakazınla bir tizrək. 6 yıldan artık mebel bazarında işlevşi Olmaz Jihaz Жетиштирүү предприятиясы zamança korpuslu mebeller, bölme ишикләре тәкъдим итә. Сыйфатлы материал, төсләр күптөрлелеге, киле бүлшәү, кулай бәя, 6 айга кадәр бүлеп түләү мөмкинлеге, 2 елга кредитка бирү, 3 ел гарантия, яхшы дизайн һәм иң мөһиме югары сыйфат. Барысы да бездә, Алмазда. Сыйфатлы затлы итеп ясый белә осталар. Эшли белеп эшләгәч, бар яктан да ыталар. Алмаз мебель. Без сезнең өметләрне аклыйбыз. Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләт-ара яисә дин-ара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, элемтә начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекая черту. Федеральное агентство лесного хозяйства и авиалесоохрана предупреждают. Соблюдайте правила безопасного поведения в лесу. Берегите лес. Обнаружили пожар? Звоните 8 800 194 200. ВИЧ-инфекция передается через кровь. Остановись и пройди тест на ВИЧ. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Hörmətli televizor qaravçılarыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Исәнмесез, Собасия радиокомпаниясында эшләүче хезмәткәрләр. Сезгә язуыбызның төп сәбәбе 8 июль көнне безнең өчен иң кадерле кешебез, әтиебез Нигъмәтҗанов Альберт Мөхәммәтгали улының гомер бәйрәме, 50 яшь тулган көне. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 50 яшьлек юбилең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әнибез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк бастырга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгытканың,
Гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без тормышта үз юлыбызны таптык, сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була беләсең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син анаңа да ягымлы дәвәти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алда көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга синеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа, әти. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бар тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озак яшә. Иң изге теләкләр белән әниебез Мисәрия, кызларың Алисә, Алия, киявең Зөлфәт, анагың Азамат. Гадел бул, дип дөрес бул, дип тәрбия бирүләрен. Сезнең өчен яшим дип, януым көйләрен. Әтием, балакаем дип, җанатта торуларын. Белсәгез, рәхәтлекләр әтилек булуларны. Белсәгез, рәхәтлекләр әтилек булуларны. Шетеледе ягымлы, әтием карашларын. Баглыган өметләреңне гомергә каратмамы. Әтием, балакаем дип, җанатта торуларын. Белсәгез, рәхәтлекләр әтиле булуларны. Әтием, балакаем дип, җанатта торуларын. Белсәгез, рәхәтлекләр әтиле булуларны. Көчлесең дә, тырышсаң да, терелер кешем минем. Таянычың булсам иде, киләчәкләрдә синең. Әтием, балакаем дип, җанатта торуларын. Белсәгез, рәхәтлекләр әтиле булуларны.
Бүген безнең кадерле әтиебезнең, дәү әтиебезнең Әхмәтов Азат Әхәт улының 60 яшьлек юбилее. Әтиебез, сине көчле рухлы, таләпчән, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, иң югары үрләр яуладың. Тормышыбызга ям өстәп, кайгы хәсрәт күрми, сау сәламәт, туар таңнарын тыныч, озын гомерле, балалар, оныклар игелеге күреп, әниебез белән пар канатлы булып яшәргә язсын. Гомеркәйләр йөгерек су ага да ага икән, бер көнне килеп 60 яшь ишекне кага икән. Каксын әйдә, керсен өйгә, кунак булсын түреңдә, насыйп икән диеп куан бу көнне дә күрергә. Тик инде күргәч бу көнне моңаймый калмый күңел. 60 ул зур санда түгел, тик ул 18 түгел. Син әле карап торырга нинди җитез, нинди яшь, ут күк йөргән кешегә якын бирә 60 яшь. Еллар уза, гомер туза, син һаман шат мөлаем, картаймый торган давалар эчәсеңдер мөгаен. Табигатьнең иң саф чиста чагы яшел уҗым, болын кырларда сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. 60 яшың тулса тулсын, күңелең картаймасын, йөрәктәге дәртең белән мәңге яшь булып калсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлия, кызың Алия, кияүең Радик, улың Аяз, киленең Алсу, оныкларың Гадел, Рөстәм, Мәрьям, Сәйдә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Байлар сабасында гомер итүче Минапова Биби Сания Юныс кызын 70 яшьлек юбилей белән тәбриклибез дип башлана чираттагы котлау хаты.
Кадерлем, кадерле әниебез, яраткан әбиебез. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әле кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерлесең, рәхмәт яусын барысы өчендә. Сабыр да син, гади кешелекле, кылганнарың бары изгелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткә ең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерлесең, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерлебез. Бәйрәмеңдә сиңа сәламәтлекнең иң ныгын, гомернең иң озынын, бәхетнең чиксезен теләп калабыз. Тормышны яратучы, ачык йөзле, киң күңелле бит син, кадерлебез. Өебезнең нуры, кояшы син. Кадерлем. Ходай безне тигезлектән аермасын. Гомер юлларыбыз озын булсын. Имин һәм мул тормышта 40 ел янган гаилә учагын сүндермичә, һәр туган таңны бергә каршыларга ясын. Алга таба да пар канатларыбыз кайрылмыйча, тынычлыкта, муллыкта, гомернең җәйләрен дә һәм кышларын да бергә үтәргә ясын иде безгә. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык алып килсен. Гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле булсын. Балаларыбызның игелекләрен күреп, оныкларга куанып яшәргә насыйп булсын иде. Кадерлебез. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк терәк булып, талмыятла гомер үренә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа картлыкта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Сикемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Килер көннәрдә киләчәккә үмитле хыяллар белән карап, ягыннарыңның күңел җылысын тоеп, балалар, оныклар бәхетенә куанып, тигезлектә яшәргә ясын. Зур хөрмәт белән тормыш иптәшең Рәшит, улыбыз Рашат белән киленебез Гөлназ, кызыбыз Айсылу белән кияүбез Роман, оныкларыбыз Ришат белән Динара. Әле күптән түгел генә безнең иң кадерле кешебез Минапов Рәшиткә дә 70 яшь тулды. Соң булса да уң булсын дип, аны да юбилей белән котлап үтәбез. Кадерлебез, кадерле әтиебез. Күп тә түгел, аз да түгел бу яшь гомереңнең бер күңелле бәйрәме бу. Кулларыңда чәчәкләрнең генә түгел, ирешелгән уңышларның бәйләме бу. Еллар үтә дип борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау сәламәт булып озак яшә, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер яра да, олы шатлык, нык исәнлек белән озак яшә безнең арада. Сиңа карап сокланабыз һәр чак, күңелләрдә туа горурлык, рәхмәт сиңа, әле ярый син бар, безгә үрнәк булып торырлык. Yüreklerde yanar yürekler var, yüreklerde yaktı muңlar var. Bir-birimizni yaktılıkka күмеп, birge öter muңlı yollar var. Күзіме қара әлі, Күзіме қара әлі, сиңа болған сүйута, аманда яnar. Çaqıtta, gümür diyen ağır yollardan. Benim bilen bulsan yuğalmasın. Senin bilen bulsam yuğalmam. Yuğalmaysan da. Gözüme qara әлі, Gözüme qara әлі, сиңа болған сүйута, аманда яnar. Min de haman seni yaratkan, şol muңлы
Шигәле шуңа без бергә булсак кына сынауларына ниндиендә җиңеп чыгарбыз. Күземә кара әле, Күземә кара әле, сиңа булган сөюдә һаман да яна әле. Син миңа кирәк әле, мин сиңа кирәк әле. мин дә һаман сине яраткан, шул моңлы йөрәк әле. Без дә һаман сезне яраткан, шул моңлы йөрәк әле. Шул моңлы йөрәк әле. Шул моңлы йөрәк әле. Зур рәхмәт! Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен, ялларның күңеллесен теләп калабыз. Исән-имин булыгыз. Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Не теряйте нас там, где ездят машины. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25. Управление Федеральной налоговой службы по Республике Татарстан напоминает, уезжая в отпуск за границу, проверьте налоговую задолженность в личном кабинете на сайте Федеральной налоговой службы России. Желаем вам приятного отдыха! Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25. Ваши отношения – большая ответственность. Помните, ВИЧ передается половым путем. Защити себя. Пройди тест на ВИЧ. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Пройдите тест на ВИЧ и знайте свой статус. Кояш нуры биетүче кымбыртыгы, шикләр белми юк бар киртәләрне. Ул бәхетле, чөнки ул ирекле. Шулай шиксез узар диде миртәләрем. Шулай балкып кичә генә. Бүген менә ком йотучы мискин нукта. Ул бәхәсез, тормышыңны аңа бирмә. Мин булдыра алмадым, ә син тукта. Татарстан Республикасында ел сайын уздырыла торган 5-нче «Наше время безнең заман» дип исемләнгән эшләүче яшьләрнең иҗат телевизион фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Ну, что у нас тут сегодня?
Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну этот, контрафактник, в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается. Улы идәни булса, кешесенә шул кирәк. Алмазда җиһаз ясыйлар, заказыңны бир тизрәк. 6 елдан артык мебель базарында эшләүче Алмаз җиһаз җитештерү предприятиесе заманча корпуслы мебельләр, бүлмә ишекләре тәкъдим итә. Сыйфатлы материал, төсләр күптөрлелеге, киле бүлчәү, кулай бәя, 6 айга кадәр бүлеп түләү мөмкинлеге, 2 елга кредитка бирү, 3 ел гарантия, яхшы дизайн һәм иң мөһиме югары сыйфат. Барысы да бездә, Алмазда. Сыйфатлы, затлы итеп ясый белә осталар. Эшли белеп эшләгәч, бар яктан да оталар. Алмаз мебель. Без сезнең өметләрне аклыйбыз.